Исән, баршагызга да хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда сер итеп кенә тапшыруның чираттагы чыгарылышы һәм мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина. Сер итеп кенә тапшыруы артистларыбыз белән очрашуын дәвам итә. Бүгенге тапшыруыбызның чыгарылышында Татарстанның халык Башкортстанның ат казанган артисты Җәвит Шакиров һәм Татарстанның халык Башкортстанның ат казанган артисты Зөлфия Шакирова. Парлы моңлы сандугачларыбыз Шакировлар гаиләсендә ни өчен Җәвит абый үзен әтәч белән, Зөлфия ханымны немец белән чагыштыра икән? Зөлфия ханым гаиләдә нинди ана һәм тормыш иптәше икән? Нинди сәбәпләр аркасында Җәвит абый Зөлфия апаны көнләшә башлаган? Ике ул анасы буларак Зөлфия ханымның сезгә җиткерәсе килгән киңәшләре. Зөлфия ханым һәм Җәвит абый Шакировлардан матур һәм дөрес яшәү серләре. Бу матур парлы сандугачларыбыз үзләренең гомер күзләрен ничек күз алыйлар икән? Зөлфия ханым, Җәвит абый, сезнең иҗат юлыгыз кайчан һәм ничек башланып китте? Безнең иҗат юлы мәктәп елларыннан ук башланды инде. Чыннан да без мәктәптә укыган вакытта Зөлфия инде бер колхоздан үзешчән сәнгать түгәрәге коллектив белән район үзәгенә киләләр иде. Без үзебезнең колхоздан килә торган һәм шунда күз атып, мин әйтәм, бу кыз минеке булырга тиеш, менә шунда йөрәккә бер борчак салып куйган иде. Менә шуннан безнең дуслык, шуннан безнең танышу, шуннан бер-беребезне белү. Ана үсә төшкәч инде уже бу училищеда укыган вакытта Уфадан кайта торган сәнгать училищесында. Әйли мин инде ул вакытта әле Стәрлетамактан кайтып, үземдә авылда эшләгән вакытта Дом культура директоры булып, без анда очраша торган идек. Һәм менә шушы беренче очрашулар мәхәббәтнең нигезе булгандыр да инде. Һәм инде менә сөйләшеп, очрашып, аңлашып, гаилә корырга ният кылган парлар менә безнең хәзер бергә мәхәббәтнең башы. Мәхәббәтегезнең башы димәсез. Хәзер шул борчакларны санап торабыз инде. 30 борчак булды инде хәзер. Ул борчактан борчак ашып пешерергә булды. 30 ел. 30 ел димәсез. Гаиләдә дә, иҗатта да 30 ел бергә. Бер-беребезне белгәнгә бер 40 елларда, 40 еллар. Бала вакыттан ул, чөнки без икебез дә бер районда без үскән вакытта бит смотр конкурслары бик үзешчәннәр, бик дәртле иде. Һәрбер колхозлар гөрләп торган вакытлар бит берсеннән берсе көнләшеп, уздырып, менә талантлар күп иде. Менә шул вакытларда бер-беребезне күреп, бер-беребезгә гашыйк булып, менә шушылай иттереп башланган мәхәббәтләр. Юк, син башта гашыйк булмадың бит. Син бит башта гашыйк булмадың. Димәк, Җәвит абыйга сезнең әле йөрәгегезне ялларга күп кенә тырышкан килгәндер. О, күп расходлар. Күп чыгымнар, күп вакыт. Шәһәр кырайтар. Шулай булырга тиеш инде ул. Ну, мәхәббәтнең башы шуннан башлангандыр дип әйтәсе килә инде. Хәзер гаилә корып яшәгәнгә 30 ел, әле аның өчен бер-беребезне күп белдек, шуңа күрә дә Аллага шөкер. Ул зарланмаса, мин зарланганым юк. Менә әле ул теге 30 ел, 30 көн кебек кенә үткән дә киткән, әле алай иттереп яшәгән кебек тә түгел үзебезгә. Гелдә әле менә һаман да йөргән кебек кенә егет белән кыз. Балалар барлыгын. Балаларга карап кына әзрәк уйланабыз. Балалар картайып бетте инде, һаман үзебез шул килеш әле. Йөрәк һаман яшь. Балаларны күргәч кенә, аныкны күргәч менә уйлана башлыйбыз. Шул кадәрле вакыт үткән икән дип. Шуннан да менә гомер бит ул адәм баласы өчен кыска бирелә. Менә шушы кыска гомерне дә адәм баласы матур иттереп яши белергә тиеш. Шуңа күрә без бәлки теге матур иттереп яши дә белгәнбездер, бер-беребезгә вакытында юлда куя белгәнбездер. Шуңа күрә бәлки безнең шушы 30 ел яшәгән дә сизелми калгандыр. Чөнки безнең теге бер кем алдында җавап тотасы юк. Эшкә дә бергә чыгып китәбез, бергә кайтып керәбез. Без инде шул теге балалардан гына куркалырык, кайнанадан курккан кебек. Балалар кырлагына бер калтырап кайтып керәбез. Әзрәк соңга калсак, чөнки балалар безне шул чаклы гел үз көннәрен үзләре күреп,
бик Безне аңлап үстеләр. Безне аңлый торган. Безнең профессияны аңладылар да. Әле дә аңлыйлар. Бик Аллага шөкер, бүгенге көнгәчә Аллага шөкер йөзебезгә кызыллык китергәннәр булмады. Моннан соң да Ходаем Аллакаем саулык, сәламәтлек бирсен, балакайлар күрсәтмәсен һәммә кешегә дә. Һәрбер кеше үзенә шул җимешләр бит инде булар безнең балаларыбыз шушы җимешләрне игелекләрен күреп яшәргә тиештер дип уйлыйм. Амин, амин, шулайсы. Ана Җавит абый сезгә сорау бирәсем килә. Зөлфия ханым, гаиләдә ул нинди әни һәм нинди хатын-кыз? Тормыш иптәше. Яхшы. Начар булса өйләнмәгән булыр идем. Мин кызлар белән бик күп йөрдем. Шуңа күрә мин бер яга килсә, бер яга килми, бер яга. Әле бер көнгә шул турда сүз булды. Шулай бит. Чөнки җигит чак, дәртле чак, первый парень в деревне, деревня один дом. Диме, чөнки гармунда уйныйм, җырлыйм, бин тик тора торган түгел бит. Баскан җирдә ут чыгарам, әтәш инде, әтәш. Шуңа күрә инде кызлар белән йөргәндә ул җигит кеше бит бары алдагысын уйлыйсың, ашарга пешерә беләме? Чисталыгы дишек. Пунктуальмы, сөйләшү, һәм барсында. Төгәллек немес инде минем. Төгәллек немес, аңа ул һәр вакыт аңа теге ярты йортыгына булмасын, йөргән вакытта да, ай, мин әйтәм, бигрәк шип бит инде. Булай инде бу, конечно. Но чисталык буенча сүз бит инде мин әйтәм бу, теге булай булырга тиеш, булай. Но мин әйтәм, шулай булырга тиештер дә дип уйладым инде хәзер. Һәм шуңа күрә мин барлык йөргән кызларны гафу үтенеп, гаебем юк, аларны икенче планга куеп, менә шушы Зөлфия Шакировага өйләндем. Риза, канәгать, һәм киләчәктә тагын бер Алла биргән булса 70 елга тутырга дип торабыз инде бергә яшәүне. Алла бирсә. Мин гаиләмне яратам. Мин балаларымны яратам. Мин теге арыдым инде дип әйткәнем юк. Мин менә 2 ул тәрбияләгәчтен, минем кызларым булмагачтын, мин һәр вакытта улларымны да менә бу хатын-кыз эше, бу ир-ат эше дип тормадым бер вакытта да. Мин аларны хатын-кыз эшенә дә өйрәттем, ир-ат эшенә дә җавит мин әйтәм, авыл балалары кебек, җигит кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип безне авылда тәрбияләгәннәр. Менә шушылай иттереп без балаларны, шәһәр балалары булса да, шушылай иттереп тәрбияләргә тырыштык. Алар кирәк икән кирпич эшендә эшлиләр, балта эшендә эшлиләр. Менә Аллага шөкер. Менә без кайтуга өйне дә җыештырып куялар әле, Аллага шөкер. Чөнки безнең бит инде кайтуга чиста булса, Зөлфия чисталыкны ярата, ашарга пешереп куйган балалар, үй җыештырылган, һәр вакытта да тәртип. Алар белә, алар тәртиптә тоталар иде. Әнисе җыештырып китсә дә, шуңа күрә Аллага шөкер. Димәк, балаларыгыз сезнең иҗат кеше булганлыкларыгызны аңлыйлар. Иҗат кеше бит һәр вакыт гастрольләрдә, юлда, һәр вакыт ниндидер эзләнүләр, яңа идеялар өстендә эшләр. Гомумән әйткәндә, иҗат дөньясында эшләгән шәхесләребезгә бик күп вакытны иҗатка бүләргә кирәк, шулай бит. Шуңа карамастан сез балаларыгызга дөрес тәрбия дә биреп өлгерәсез. Менә гаиләнең бөтен нигезе, бөтен нәрсәне иҗатка гына бирергә ярамый. Бар шундый, ул карьера өчен генә яшәгән артистлар бар. Әмма ләкин бездә андый нәрсә булмады. Без балалар гаилә, эш, карьера бул бөтенесендә бер тигез алып барсаң гына, аның соңыннан җимешләре тәмле була, баллы була, һәм инде ничек өметле була. Шуңа күрә дөрес әйтәм. Әлбәттә дөрес. Менә мин теге әйтәләр бит. Балаларны мәктәпкә җибәрәләр дә, мәктәп тәрбияли, мәктәп белем бирә дип уйлыйлар. Мәктәп ул тәрбияли торган җир түгел. Бала тәрбияне өйдә ала. Ул иң беренче нәрсәдән башлана, ул телдән. Менә ул һәрбер кеше үзен теге хөрмәт итә торган кеше ана телен белергә тиеш. Менә безнең өйдә минем балаларым ничә тел белсәләр дә, алар инглизчә дә, безнең кебек татарча сөйләшәләр. Әмма ләкин безнең өйдә башка телдә сөйләшү юк. Тик үзе шушы әни телендә, ана телендә сөйләшәбез. Менә иң беренче шушы нәрсәдән килә ул. Менә мин шулай берне яратмыйм. Район җиренә берәрсенә кунакка барса, үзе авылда үскән, бер авыз сүз русча белми. Баласы белән интегә русча сөйләшә. Район җирендә, бу шәһәрдә түгел. Менә ул инде дөрес тәрбия түгел. Менә шушы нәрсә иде балага тәрбия. Аннан кире баланы бер вакытта да бала дип кычкырып тәрбияләргә ярамый. Балага һәр вакытта кичкенә булса да аңа шәхес итеп карарга кирәк.
Минем малайларым менә бүгенге көндә дә кызларым булмагангадыр бәлки. Минем малайларым минем дусларым. Мин алар белән дусларча сөйләшәм. Алар мине аңлыйлар. Минем һәр вакытта алар көтеп алалар безне. Төнге 3-кә кадәр без өйдә вакытта да төнге 3-кә кадәр шушылай дүртәүләшеп бер караватка сузылып ятып сөйләшәбез балалар. Әле инде улысының үзенең гаиләсе булуга карамастан ул безне сагынып көтеп ала. Ул һәр менә көненә 2-шәр тапкыр килеп китә ул безгә. Шуңа күрә гаиләдән бөтен нәрсәне бала алырга тиеш. Нигез менә шушы гаилә. Әйтәләр бит теге илнең башлыгы бер булырга тиеш, президент. Безнең өйдә гаилә башлыгы президент безнең әтиебез. Мин инде советник. Министр культурада син. Димәк, менә хакында мәкаль бар бит. Гаиләдә баш кеше ир, хатын кыз муен. Димәк, бу мәкаль белән сез килешәсез һәм сезнең гаиләдә шушылай. Килешәм, муен кая борыла, башына борыла инде. Ул кая борып куя, инде борыласың. Әлбәттә, һәр вакыт бер-береңә юл куеп, киңәшләшеп, менә Җәүиткә берәр шундый телефон шалтырап, берәр нәрсә әйтәләр икән. Яра, мин сезгә соңрак шалтыратырмын, мин Зөлфия апагыз белән киңәшләшим әле. Һәр вакытта сразу гына бер вакытта җавап биргән юк. Миңа шалтыратсалар, мин дә шулай димен. Чөнки ул гаилә, без аны бергә килешеп, бергә эш итәргә, карар кабул итәргә тиешбез. Һәр вакытта. Шул мәкаль ясында ни? Эш канунда шул. Дөрес. Бүтән тәрбия гаиләдән килә. Менә сезнең арада Зөлфия апа, Җавит абый, көнләшү хисләре булганы булдымы? Андый шир белән ширләмәдек тә без, андый шир булганы да юк. Әгәр дә мин көнләшсәм, мин үлгән булыр идем инде әллә кайчан. Менә Җавит абый кемнәрне генә кычакламый ул. Кемнәр белән биеп төштек икән. Биемий ул, без кайда гына булмыйбыз. Минем дөресен генә әйткәндә Җавит минем әти яшаган. Безнең әти шундый дәртле иде. Менә 93 яшькә чаклы яшәде безнең әти менә. Урны җәннәттә булсын. Менә 93 яшькә чаклы әти безнең кунакка чакырсалар да яшьләр белән биеп. Я, кунакка чакырсалар минем 2 сәгать алдан килеп куя. Кызларның килеп яратып китеп менә шундый. Әни безнең бер вакытта да көнләшеп тавыш чыккан, мин бер дә хәтерләм. Менә минем шулай гаиләдән килгәндер, гаиләдә тәрбияләнгәндер. Мин инде үлгән булыр идем әгәр көнләшсәм. Җәүиткә көнләшергә мин урын куйганым юк, Аллага шөкер. Минем курка килергә дә куркалар. Мин көнләшәм. Зөлфияның яшьлегеннән көнләшәм. Татар шул миннән әдрәк яшьрәк. Их, мин тагын 10 ел артка чигереп бер яшьлеккә кайтып килергә. Гаиләдә без бер-беребезгә ышанабыз. Андый нәрсә юк. Андый нәрсә. Аның белән нервы бөтен шир нервыдан. Стрессларда шуңа күрә. Бүгенге көндә башка проблемалар да күп бит. Аның өчен вакыт уздырып, Үз-үзеңне бетереп, Аллага көнләшү шир ул неизлечимый. Ул даваламый торган шир. Гомер күзләрегезне ничек күз алдына китерәсез, Зөлфия апа, Җавит абый? Менә гомер күзләребездән минем әнием белән әтием 66 ел бергә гаилә корып яшәделәр. Менә мин һәр вакытта әнием белән әтиемне Аллаһ Тәгалә урынына күреп яшәдем. Мин аларның рөхсәтеннән башка мин хәтта Җавит абыегыз белән ничә ел кияүдә булсам да, мин әнием белән әтиемнең сүзе иң беренче миңа закон иде. Мин аларның сүзеннән бер вакытта да чыкмадым. Һәм менә мин әтием белән әниемнең дәвамчылары без булырбыз дип уйлыйм үзебезне. Әти белән әниемдән дә бер арттырып, алар 66 ел яшәсә, без 70 ел бергә яшәрбез әле, Алла бирсә дип уйлыйм. Күрәселәр бар икән. Ходай Тәгалә безгә. Алла бирсә. Мин һәр көн иртән аягыма басу белән кояшны күрүгә, Аллага шөкер, бүген дә кояшны күрдем. Исән саумын дип, Ходаем Аллакаем, мин әйтәм, шушы Җавитем белән безнең тигезлегебездән аерма дип теләк телим. Балаларыма да теләк телим. Менә шушы теләкләрем кабул булсын иде. Тигезлектән аермасын. Мин дә менә гомер күзен ничек күз алдына китерәм. Үй тулы оныклар, оныкчыклар. Һәм без Зөлфия белән инде минем башта түбәтәй, бәлки бәләкәй генә монда сакал җибәрен шулаймы, былай итеп кенә утырырга. Зөлфияның инде ак яулыгын артка чөеп бәйләгән име. Карчык,
әйдә бүген җомга мәчеткә барып кайтыйк әле. Бүген балалар килә. Менә матур итеп табын түрендә генә име шу балалар, оныкчыкларның тавышыннан назланып, иркәләнеп име бездә бит инде нәнәй картәтә дию. Име шуңа нәнәй картәтә әле дә шулай безнең иде. Шуңа күрә менә шушы тавышлар битмәсен иде. Biz Xudoyim Allohayim şuшы бәхетләрне күрергә язсын. Һәм безнең татар башкорт сәнгатенә керткән өлешебез име киләчәктә үзебез картайгач Алла биргән булса яшьлегебезне менә бу шушы видеолар хәзер бит инде техника заманасы көчле телевизорлардан карап утырган вакытта менә безнең яшьлек дип менә безнең дәвәти белән дәвәнинең картәтәй белән нәнинең яшьлеге дип балаларның балалары күреп шатланырлар әле менә бу шулай ук күңелдә булыр Алла биргән булса. Һәм мин нәрсә әйтәсем килә? Бәхетле картлык насыйп итсен. Менә мин шундый үземнең теге яй табым белән инде без өйдә генә утырган вакытта инде шундый план төзесем килә. Атналык. Менә бүген понедельник, дүшәмбе көнне без бүген оперный театрга барырга тиешбез яй табым белән барып, операма, балетны карарга тиеш. Һәм икенче көнне без Камал театрына барып театр карарга тиешбез дип. Ана Тинчурин театры. Филармонияга барып берәр менә минем шул бер неем бар. Теләгем. Чөнки менә әле без бит инде гастрольдән кайтып кермибез. Күп концертларны, күп театрларны хәзер күрмәй калабыз. Менә минем шушылай иркенләп кенә җитәкләшеп, менә шушы көннәрне күрәсем килә. План белән шушылай итеп, үзебез өчен яшәсен. Аннары күз алдына килә инде. Корына шул кәрәбез, кемнәрне чакырабыз. Әйдә салават белән ләйсән килсен. Филзер белән Наиләне чакырыйк әле алар дисәм сабит әле. Белән алса. Зифа Нагаева белән Шәйхи Нурда килсен, Фәдис белән анда Лилиядә киләбез дип әйтәләр. Килсеннәр әле кыры. Менә шулай дип менә. Беләсезме? Шушылай исәнлек биреп Ходаем Аллага менә шу көннәрне күрергә язсын. Тәмнәп кенә шушы бәхетле картлык кичереп яшәсе килә, Алла бирсен. Алла бирсен. Амин. Амин. Шулай булсын дип бездә кушылабыз. Һәм инде София ханым Җәүит абый безнең Туган тел телеканалының тамашачыларына әйтер теләкләрегез. Туган тел телеканалының тамашачыларына мин бер генә теләктәмен. Киләчәктә безнең дөньяларыбыз имин булсын, илләрбез тыныч булсын, һәммә кеше сау-сәламәт булсын. Байлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәсен һәрбер кеше. Мин Туган тел каналына нәрсә телим? Чыннан да ниндидер ашыга торган буталчык, мәшәкатьле заманда яшибез. Һәм менә шушы заманның авырлыгын җиңеләйтә торган, һәм инде йөрәкләргә үзләренең моңнары, җырлары һәм тапшырулары белән бик нык җиңеллек китерә торган менә шу каналга киләчәктә дә гүрләп эшләп торсын. Чөнки һәр йортта, кая гына барсаң да бу каналны карыйлар. Ул көннәр буена эшләп утыра. Анда кемнәр генә җырламый, нинди генә тапшырулар юк име, нинди генә концертлар башкорт телендәме, татар телендәме. Шуңа күрә менә шушы бер кайчан да битмәсен иде. Уңышлар булсын, яңадан яңа проектлар, яңадан яңа тапшырулар. Әле киләчәктә дә олыгайган көннәрдә дә менә безне име шушы тапшыруларга чакырып, әле бүген сөйләгәннәрендә бер 10-15 елдан соң име карап, искә төшереп, менә хатирәләрне яңартып утырырга язсын. Амин. Сәламәт булыйк. Киләчәктә дә Туган тел каналы безнең җырларыбызны җырлатып торсын. Тамашачыларның күңелләренә ничек дип әйтим, җырларыбыз сарымай булып сарылсын. Исәнлек, саулык, сәламәтлек, бәхет. Амин. Амин. Без дә сезгә үз чиратыбызда гаилә иминлеге, мәхәббәт, иман байлыгы телибез. Яңадан яңа матур җырларыгыз белән, дуэт итеп башкарыла торган җырларыгыз белән әле тамашачыларның күңелләрен, мәхәббәтләрен яуларга сезгә Ходай Тәгаләкәй ярдәмнәрен бирсен. Без сезне яратабыз һәм сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт. Февраль айында концертларыбыз белән килегез.
Сер итеп кенә тапшыруның бүгенге чыгарылышы Туган тел телеканалының партнерлары Park City отель бинасында төшерелде. Туган тел телеканалы партнерларыбыз Park City отель биналарының хуҗаларына шиксез рәхмәтләрен белдерә. Кадерле дуслар, шуның белән сер итеп кенә тапшыруның бүгенге чыгарылышы тамам. Яраткан артистларыбыз, парлы моңлы сандугачларыбыз, Җәвит һәм Зөфия Шакировлар гаиләсенең матур яшәү серләре, дөрес киңәшләре сезнең дә күңелләрегезгә хуш килгәндер. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезгә сәламәтлек, иминлек теләп, киләсе очрашуларга тиклем сау булашам. Үзегезне саклагыз, сау сәламәт булыгыз.